алдыгызда Казан татарлары костюмы. Менә бу костюм вариантлары сезнең алдыгызда, ничек дип әйтим инде, бәйрәм костюмы дип әйтим. Инде безнең репертуарда Казан татарларының костюмнары бик күп вариантлары. Әлбәттә, бу костюмда күрсәтәсем килә. Безнең бар, менә чәчне без үреп, бик матур иттереп, менә шушы матур чәчкәле, ничек дип әйтим, без аның үзенең исеме бар. Чәч капчыгы да дип атыйлар аны. Без шунда матур итеп чәчләрне үреп, шул капчыкка салабыз да, и биегәндә, кызлар биегәндә бик матур артта күренеп тора. Әлбәттә, бу кул эшләре, монда чигелгән әйберләр дә бар, монда эшләнгән бит чәчәкләр дә бар. Бар нәрсә бик матур бай күренә. Җегетләрнең шулай ук бик бай костюм. Менә парлап камзолда бер чигү, түбәтәйдә бер чигү, пута. Әлбәттә, бик затлы матур бәйрәм күлмәге. Җегетләрдә һәм кызның шулай ук әйттем, бик затлы матур бәйрәм костюмы. Казан татарлары. Менә бу татарлар биюнең классик варианты дип әйтсәм дә ярый. Бу биюдә нәзакәтле, нәфис кыз һәм мәхәббәт гәүдәле асыл егет образы чагыла. Татар классик бию вариантында әлеге хәрәкәтләр һич чиксез бик ачык күренә. Эшле йөреш, күкчә баш, йөрешләр матур артистлык вариациялары белән бергә үрелеп бара. Рәхмәт.